Selam dostlar. Bizde bugün konakta Zinnur, Selam. Safina, Selam. Ramazan. Selam. Bugün biz senin bilen bir mistik şunday temaga söylәшәчәкбез. Әйдәме? Biz senin bilen yaşaybыз җирдә. Әйбит, җир шарында. Җир шары ул кая урнашкан? Әйтә аласыңмы миңа шуны? Планетала. Планетада. Планета кая урнашкан? Галәмдә. Әйе. Галәм дигән нәрсә кая соң ул? Болыт арасында. Зиннур, нәрсә ул галәм, ягъни космос? Кояш. Кояш ясыйбыз беренчедән, әйе. Кояш ул безнең түгәрәк. Нурлары бар аның. Менә афәрин, буяп та куя әле ул аны. Йолдызлар бармы анда? Әйе. Ныкта алар йолдызлар була. Нинди планеталар беләсең син? Марс. Марста ничек анда исеме? Салкын. Менә шулай. Галәмдә кемнәр яши, әйтә аласыңмы шуны? Йолдызлары яшәп дип уйлыйм. Әйдә син миңа ясап күрсәт әле галәмне, ә мин сиңа сораулар бирәчәкмен. Кирәк зәңгәр. Зәңгәр төс, зәңгәр төс сиңа нәрсәгә? Нәрсә ясың аның? Чөнки планета була зәңгәр. Нинди планеталар беләсең син? Марс. Ә менә безнең Кояш тирәсендәге планеталар алар ничәү? Күп. Бу миллион түгел. Бу мең. Әйдә син миңа яса планеталарны. Юк, башта кирәк кура. Крысы була сара. Әйе, шулай. Менә галәм ул планетадан 1000 тапкырга зуррак. Мең тапкыр. Зуррак булса, минем шулай алзым итә зур итеп. Ә синең космоска очасың киләме? Юк. Ә нигә очасың килми синең анда? Потому что анда скучно. Нәрсәләр бар анда? Анда кашар кафелер ташлы планетага. Планетада ашып китә, Әйе. и планетада була мусор. Әйе. Ансын да беләсең икән. Галәмчеләр, алар кем соң алар? Алар галәмдә ни эшлиләр, нәрсә эшлиләр алар анда? Планеталар каралыйлар. Тагын ни эшлиләр? Ул планеталарны карадылар да, аннары соң ни эшлиләр? Карыйлар йолдызларны. Йолдызларны. Алар Кояшка бара алалармы? Алалар. Алалармы? Ә Кояшта алар ни эшлиләр? Белмим. Бәлки алар кызыналардыр анда. Ә синең менә галәмче булырга теләгән бармы? Юк. Ни өчен? Мин хоккеист булырга тием. Ә галәмчеләр бит алар текәрәк хоккеистлардан караганда. Алар галәмдә йөриләр, очып йөриләр. Ә хоккеистлар алар шук кына йөриләр, шулай итеп. Нәрсәгә алар питголлар да көтәләр. Алар ни эшли анда? Düşeletse ezildiler. Алар нинди йөрәк соң? Зәңгәр. Менә мин инопланетянин, һәм мин йөрим. Исәмсез. Татарча сөйләшер идең. Галәмчеләр, әйбит, алар нинди кием кияләр икән? Белинди. Алар ракетада алар бернәрсәдә кимгәннәр. Акашан алар ул планетада алар кием кияләр. Әйе. Скафандр кияләрме? Әйе, скафандр. Син үзең галәмгә ишар идеңме? Ишар идеңме? Ә әниең җибәрмәсә ни эшләр идең? Әниең җибәрмәсә ни эшләр идең? Менә син киләсең дә әниеңә әйтәсең: "Әни, мин галәмгә очам", дисең. Әниең сиңа: "Юк, улым, очмыйсың, өйдә генә утырып тор әле", дип әйтә сиңа. Син шуннан нишлисең? Мен уны микроскоп күрдем. Ну, хәзер мин әбидә яшим. Әби җибәрергә мөмкин. Галәмгә үзең белән нәрсә алыр идең? Күп конфет, күп картошка фри, сос күп. И еще афузина. Ә ул анда түгел, сән нишлисең? Аларның бар защитное стекло, аны ашалар да ашалай ашалар. Шулай итеп, без синең белән күзеңне йом, авызыңны аш дигән рубрикага килеп тә җиттек. Күзеңне йом, авызыңны аш. Кайсы кулда? Не бу? Менә бусында. Әйе. Мин сиңа бирәм шундый галәмчеләрнең ризыгын. Нәрсәгә ашаган? Шундай алма белән пюре. Ашадымы сиңа? Әйе. Хәзер кулыңа бирәм, ләкин син караңа. Рәхәт, йоклыйсың килә. Галәмчеләр галәмдә шундый әйберләрне ашыйлар икән. Рамазан, нәрсә бар икән ишендә?
Сен өзің белән туңдырма алыр идең шунда. Пончик. Кабартма да алыр Еще идең. бургер. Ой, монда күп икән алар бит. Тәмле. Тәмле шулай. Ну, шикәр бен. Тәмлеме? Юк. Аппетит ашаган вакытта килә диләр. Витаминнар җыеп көч җыйдык. Хәзер безгә әзрәк заряд көчләп алырга кирәк. Сәфинә, афарин! Хәзер синең рәсемеңне күрсәтәчәкбез. Марс, Плутон. Кояш, бит, монда бар нокта йолдызлар һәм инде күк менә шулай дип ясалган. Бик матур рәсем. Сиңа без 5 куябыз, бир 5-не. Молодец, булдыргансың, афарин. Син инде нәрсә ясадың, әйтеп күрсәтә аласыңмы? Тотмагыз. Ой, ярый. Мин әле аны ясап бетермәдем. Дуслар, шулай итеп, без сезнең белән сау булашабыз. Безнең шикелле зарядкалар эшләп, витаминнар ашап, каләмчеләр кебек көчле булыгыз. Безне YouTube'та карагыз, сылтаманы куябыз, безгә зур иттереп лайклар куегыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр. И без алабыз үзебезгә 1000 лайк. Хуш-хуш! Хуш-хуш! Хуш-хуш!